Система. Milli kitapxana yanına bugün irteden üç burungu maşinalar kilip dizildi. Ferit Muhammadşin özü jitekleyen 21 Avto Retro klubunun sirek markaların prezidentqa ko'rsatdi. Kitapxana fayısında күргәзмә эшли. Сүрәтләрнең үзәгендә Ferit Muhammadşin, хезмәте, шәхси кызыксынулары. Bu fotolar аның турында яңа басылган китапта да урын алган. Ул «Виражи судьбы», ягъни язмыш борылышлары дип атала. Аны тәкъдим итү тантанасында Рөстәм Миңнеханов Ferit Muhammadşin белән 30 елдан артык таныш булуын һәм шушы чорда бер сүздә булып эшләүләрен әйтә. За это время мы друг друга хорошо познали, рука об руку на разных должностях работали. И сегодня, пусть и мясен, чтобы не сглазить, Фарид Хайрулович несет огромную работу в республике, конечно, те направления, которые, во-первых, надежный парламент. Исполнительная власть без надежного, сильного парламента, она невозможна. Вот я думаю, что здесь большая заслуга нашего первого президента, ведь Тимир Шарипович всех нас синхронизировал, состыковал. И вот эта система и дальше продолжает работу. Республиканың халыкара абруен һәм мөмкинлеген, милләтара тынычлыкны һәм татулыкны ныгытудагы казанышлары өчен Рөстәм Миңнеханов Ferit Muhammadşinni дуслык ордены белән бүләкләде. Ferit Muhammadşin Әлмәттә туып-үсә. 80-нчы еллар азагында Минтимер Шәймиев аны Татарстанның сәүдә министры итеп билгели. 90-нчы елларда Югары Совет рәисе вазифасына тәкъдим итә. Ferit Muhammadşin җитәкчелегендә парламент мөстәкыйльлек статусы турында референдум уздыра, конституция кабул итә. Фарид Хайрулович, он по жизни очень скромный человек, очень подготовленный. И мало кто знает, какой сложный жизненный путь он прошел. Ведь никому дважды жизнь не дана. Вот его прожить вот так, значит, и служа родной земле, многонациональному, многоконфессиональному народу, и при этом достичь успехов. Я хочу поблагодарить за ту огромную работу, что вы такие есть. И твердым духом, как мы умеем работать и идти дальше, я пожелаю всем нам успехов, здоровья и благополучия. Ferit Muhammadşinның абруен федераль җитәкчеләр дә таный. Знаю, как много вы, Фарид Хайрулович, делаете для жителей своей родной республики. Фәрит Хайрулович, без сезнең республика өчен башкарган хезмәтләрегезне беләбез. Сез җитәкче генә түгел, командада эшли белүче шәхес. Татарстанның бүгенге казанышлары сезнең төбәктә башкарылган уртак эш нәтиҗәсе, который мы видим сегодня. Ferit Muhammadşin Бердәм Россия партиясының республика бүлеген җитәкли. 30 ел буе Татарстан Халыклар Ассамблеясы президенты да әле. Фәрит Хайрулович безнең өчен җитәкченең үрнәге булып тора, укытучы дип без аны карыйбыз. Аның менә һәрвакыт ачыклы һәм кешеләрнең проблемаларына һәрвакыт игътибарлы булу безгә зур үрнәк булып тора һәм без аннан өйрәнеп торабыз. Без гигантлар җилкәсендә торабыз барыбызда. Нигез салучы, тормышның нигез салучы, тарихның нигез салучы, киләчәкнең нигез салучы. Менә Фәрит Хайрулович шундый кешеләрнең берсе. Безнең Фәрит Хайрулович волейбол федерациясының да җитәкчесе. Менә 21 мең бала шушы федерация эше нигезендә шушы мәктәп лигасында катнаша. Без шуннан да депутатлар бик күп шулай бит. Ул һәрберебезне белә, һәрберебезгә игътибарлы, туган көннәр белән котлый. Һәм инде шуннан да ниндидер сораулар булганда аңа һәрвакыт мөрәҗәгать итәргә була. Татарстан парламенты башка төбәк парламентлар белән хезмәттәшлек итә. Ике республика арасында дуслыкны ныгытуга өлеш кертү өчен бүген Башкортстан курултайы җитәкчесе Ferit Muhammadşinга Салават Юлаев орденын тапшырды. Залда юбилярның гаиләсе дә бар иде. Ferit Muhammadşin шушы еллар дәвамында янәшәдә булган якыннарына һәм барлык кунакларга рәхмәтен җиткерде. Спасибо всем за добрые пожелания. Луиза, тебе за терпение. Дети, за то, что вы прекрасны. Как мой отец говорил, краснеть за вас не приходится. Огромное всем вам спасибо за добрые слова, вот за эту встречу, которую я еще раз пережил вместе с коллегами, и свою молодость, и свою жизнь. Рахмат, сау-саламат булык, матурына яшик киләсәк. Бик зур рахмат.
Фәрит Мөхәммәтшинның язмыш борылышлары турындагы китабын һәркем укый ала. Аны милли китапханәгә тапшырдылар. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.